Bibliya kitabından iki vaqığa turunda iskitkiç tarixlar. Yair isimli şirkev başlığı halklar arasında İsus yanına kilip tizlengen. Benim birden bir kichkine kızım bik katı şirli. Ölüm tüşeginde jata. Ütenip sırayım. Mina bulaş. Şul şaq bir kişi Yair'nin üyünden kilip ana bulay digen. Kızın öldü. İsus'nu bırşıp durma. İsus alarning sözlerini işitip kızının otasına aytgan. Korkma. Tik ışan bana. Yair yaşagan jırtqa kelip jitkach, İsus anda tokmaqlap ilagan. Korkып қалған туған тумашаны көргәч, аларга былай деген. Ник койгырасыз? Ник жылыйсыз? Бала өлмәгән. Жыклый гына ул. Шунда ук аңардан көлә башлаганнар. Иисус кызның ата-анасын үзе белән алып кыз жаткан бүлмәгә керткән. Иисус кызның кулыннан тотып, "Кыз бала, сиңа әйтәм, тор." Кыз шундук күзен ачып, җиреп киткән. Иисус кыз балага ашарга бирегез дигән. Бу хәлне беркемгә дә сөйләмәскә кушкан. Бу галәмәтне күргән бар халык аптырап калган. Икенче вакыйга Вифания дигән авылда Иисусның дуслары бер туган Марфа, Мария һәм Лазар белән булган. Ул аларга җыш кына кунакка килә торган булган. Иисус бер көнне үзенең апостоллары белән аулаграк урында калгач, Лазарның бик каты ширләү турында кайгылы хәбәр җиткергәннәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Иисус апостолларына былай дигән: "Лазар дустыбыз үлгән. Мин анда булмаганыма шатланам. Бу хәл ышануыгызны ныгытыр. Әйдәгез, аның җанына барыйк." Анда килгәч, Марфа белән Марияны җуатырга бик күп халык җыелганын күргәннәр. Марфа Иисусны күргәч әйткән: Иисус, син монда булсаң, дәдәм үлмәс иде. Мин беләм, Алладан нәрсә сорасаң, ул сиңа шуны бирәчәк. Иисус анарга: "Синең дәдәң тереле. Мин үлгәннәрне терелтүче һәм тормышның хуҗасы. Миңа ышанган кеше үлсә дә кире терелер. Миңа иман китереп, яшәүчеләр мәңге үлмәсләр. Син шуңарга ышанасыңмы?" Марфа шатланып Иисуска: Әйе, дөньяга килгән коткаручы икәнеңә, Алла улы булуыңа ышанам. Анда булган кешеләр Иисусның Лазарның бик нык жаратканын күргәннәр. Аның күзләре яшь белән тулган булган. Кайберәүләр үзара былай дип сөйләшкәннәр: "Ул сукырның да күзләрен ачкан бит. Ник соң дусты үлмәсен өчен берәр нәрсә эшли алмаган?" Иисус Лазар жаткан җиргә барып җиткәч, былай дигән: "Өстеннән ташны алып куегыз." Лазарның сеңлесе Марфа аңарга былай дигән: Иисус, ул инде исләнгән. 4 көн үтте бит ул үлгәнгә. Иисус анарга: "Әгәр ышансаң, Алланың данын күрәчәксең." Ташны алганнан соң Иисус күккә карап Аллага иман иткән: "Атам, мине ишеткәнең өчен сиңа рәхмәт белдерәм. Мине һәрвакыт ишетүеңне беләм. Бу сүзләремне монда басып торучы кешеләр мине син җибәргәнгә алар ышансыннар өчен әйтәм." Шулай дигәннән соң ул каты тавыш белән: "Лазар, чык!" Шунда ук Лазар үлүдән терелеп чыккан. Аның тәне киндер тукыма белән чырмалганга күрә, Иисус әйткән: "Сөтегез аны, җирсен." Шул галәмәтне күргән халык Алланы данлаган. Күбесе Иисуска иман китергәннәр. Шулай итеп, без Иисус Христосның үлеләрне терелтергә Алладан кеше барлыгын күрдек.
Иисус белән аның апостоллары үледән терелткән һәм башка очраклар турында сез Библия китабында укый аласыз.